biz bugün sahne артында Тинчурин театрының яқты яш йолдызларының бірісі Айсұлу Мүсәлләмә белән очраштык. Менә аны хәзер сахна артына чыгаралык, чөнки ул гел күп вакытын сахнада үткәрә. Айсұлу, ничек хәлләрегез яңалыгыннан? Аллага шөкер, әйе. Хәзер инде бераз гына яңа ел кәефе дә керә башлады. Ни өчен дигәндә, менә күптән түгел генә туган көнемне билгеләп уздым. Яңа елга төгәл 5 көн кала минем туган көнем. Шуңа күрә менә шушы туган көннән соң якыннарымның котлауларыннан соң мин инде үземә энергия туплап, көч җыеп инде менә яңа елга шундый яңа хис-тойгылар белән аяк басам. Туган көн дигәндә, менә элек артистларга зур бүләкләр бүләк итә торган булганнар. Алтын сәгатьләр, алтын кашыклар. Тамашачы менә сезгә шундый бүләкләр ясый, нинди бүләкләр ясый? Тамашачыларның шаккаттырган чаклары булды. Мәсәлән, кайбер бер спектакльгә, Актоба Каратоба спектакленә хәтта бер тамашачым үз кулыннан натураль тукымадан, хәзер әйтәләр инде свитшот тегеп алып килгән иде, бик матур. Ул инде размерны да ничектер теге белми бит инде ул сәхнәдән күреп, минем уйнаганны күреп, шуннан гына чамалап тегеп алып килгән. Һәм инде бу әлбәттә бик нык кадерле, чөнки үз куллары белән эшләгән. Аннан соң инде нәрсәләр, төрле печеньелар, шунда инде безнең фотоларны төшереп, инде тортлар алып киләләр инде, төрле тәмле. Шуннан кулдан эшләнгән төрле сабыннар, безнең теге ниләр белән, фоторәсемнәр белән спектакльдә уйнаган инде. Менә иңестә калганнары, аннан төрле гөлләмәләр белән сөендерәләр инде, шулай ук теге үзләре җыеп алып килгән букетларда була инде. Менә шундыйрак бүләкләр. Менә сез гөлләмә дигәч, аңлашыла, сез Башкортстан яклары да гөлләмә дигән. Сез Илештән, бу Дүртөйледәнме? Мин Башкортстанның Илеш районы Карабаш авылында туып үстем. Инде 11нче сыйныфтан соң менә Казанга килеп, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына татар эстрада бүлегенә укырга кирдем. Һәм инде анда 4 ел белем алып чыктым. Кемдә укыдыгыз? Мин безнең кафедраның җитәкчесе Салават абый Фәтхетдинов иде. Минем укытучыларым Гараев Рамил Наил улы, шулай ук Рима апа Ибрагимова. Ул инде мине вокал дәресләрен миңа бирде. Сәхнә теленнән безне Ахаматова Илмира Мифтах кызы укытты. Һәм инде шулай ук без җырлаганда безнең һәрвакыт безнең яныбызда безгә үзенең төпле киңәшләрен биреп, баянда уйнап, безнең кәефебезне күтәрүче ул инде Кирам Абысатиев. Мин алар белән бер бүлмәдә 4 ел буена белем алып чыктым. Мин инде белемем буенча эстрада артисты, драма артисты түгел. Шулай да менә театрга кергәннән соң, театрга аяк басканнан соң инде мин теге авырлыклар очраса да, үземнең хезмәттәшләремнән үрнәк алып, драма артистына кирәк булган ничек дип әйтик, сыйфатларны булдырып инде, алардан үрнәк алып, менә шулай эшләп киттем. Шулай да җырчы, сез инде, димәк, безнең татар җыры шундый җырчыны югалткан булып чыга инде. Тинчурин театры шундый җырчыны үзенә алган. Юк, мин эстрада бүлегенә җырчы булам дип килмәдем. Мин үземне сәхнәдә күрә идем, ләкин мин үземне җырчы булам, яисә инде актриса булам дип алай теге максат куймаган идем. Ләкин инде менә мин укырга кергән елны драма артистына набор булмады. Мин Нур театрына укырга кергә теләгән идем, Уфадагы Нур татар дәүләт театрына укырга кергә теләгән идем. Ләкин ул елны набор була диделәр, ләкин мин имтиханнар тапшырырга килгәндә ул булмады. Һәм инде мин академия институтка бардым. Захир Исмәгыйлев исемендәге академияга бардым. Һәм инде менә шунда үземнең аттестатымны тапшырдым. Һәм инде имтиханнарны уңышлы гына тапшырып чыктым. Ләкин анда Курчак театрына җыялар иде. Мин инде үземне Курчак театрында берничек тә күрмәдем. Әтием дә, әнием дә моңа каршы килделәр инде. Һәм инде имтиханнар тапшырган вакытта анда жюрида утыра иде Таңшулпан Бабичева. Ул инде Башкортстанның халык артисткасы. Ул миңа шундый киңәш бирде. Ул минем татар икәнемне сизеп алды. Әлбәттә акцент сизелә инде, без бит инде мин татар авылында үстем. Ләкин инде без атнасына бер тапкыр булса да 1 сәгать башкорт телен өйрәнә идек. Мин башкорт телен белә идем, ишеткәнем
бар иде. Мин инде теге татарча ятлап килгән шигырьләремне, текстларымны, этюдларымны инде башкорт теленә әйләндереп, 2 көндә шулай итеп имтиханнарга кердем. Ләкин инде алар минем татар икәнне сизеп алдылар. Теге нишләп тик татар бүлегенә бармадың, нишләп Казанга бармадың, нишләп Уфага килдең дип миңа шундый сорау бирделәр инде. Мин нишләптер теге Уфада гына каласым килә иде инде минем. Шуннан соң ул миңа әйтте, әйдә син нигә барып кара Уфага, әгәр дә Казанга барып кара, әгәр дә анда килеп чыкмаса, монда килерсең, син Казанга барып кара дип, алар миңа шулай ничек дип әйтик, направление бирделәр инде. Һәм инде мин берничә көннән соң абыем белән Казанга юл тоттым, һәм инде драм артистына документларымны бирергә дип килсәм, анда безнең мәрхүмә Фирдания апа Исмәгыйловна әле ул вакытта эшли иде. Ул мине күреп калды да, сеңлем, син җырлыйсыңмы ди. Җырлыйм, әйтәм, биисеңме? Бии беләм димен инде. Матур итеп сөйли беләсең, беләм. Алайса сине эстрада бүлегенә генә кертәбез, алабыз диде инде. Эстрада бүлегенә генә языгыз диде. Мин аңламыйча да калдым. Ничек теге алай буласың дигән кебек инде. Шулай яздылар да куйдылар. Һәм инде ул елны драм артистына набор булмаган икән, анда бар иде любительский дип атала инде ул. Менә шул любительский бүлегенә бар иде инде набор, аннан режиссура һәм инде артист драмага инде. Менә мине шунда язып куйдылар да, мин теге башкортчага әйләндергән текстымны яңадан татарчага әйләндереп, менә шулай итеп имтиханнарны тапшырырга бардым. Һәм инде мин үземнең теге Салават абый Фатхетдиновның бүлегенә укырга кергәнемне имтихан вакытында гына белдем. Мин аның бүлеге бар икәнен белми идем. Менә шушы имтихан вакытында гына Салават абый килеп утыргач инде мин менә шушы бүлектә укыячагымны аңладым. Һәм инде имтиханнарны уңышлы тапшырып, бюджет бүлегенә узып инде, анда безнең бик кенә бюджет бүлеге бар иде. Менә шунда 4 ел белем алып чыктым. Тинчурин белән ничек шулай килеп эләктегез? Тинчурин театрына минем укып бетергәннән соң бик тә театрда эшлисем килә иде. Миңа инде аны укытучыларым да әйтә торганнар иде, инде синнән яхшы актриса чыгар иде, син телең дә бар, җырлый да беләсең. Менә аннан әйткәннәр иде, Тинчурин театрына хәзер яшь актрисалар кирәк, җырлый белә торган актрисалар кирәк дигән сүз йөри иде. Мин шуны да ишетеп белә идем. Һәм инде Татар кызы бәйгесендә катнашкан вакытта, ул Нур театрында узды 2013 елда. Мине анда Әлмәт театрында эшләгән бер режиссер хатын инде ул. Исемен менә хәзер әйтә алмыйм. Ул жюрида утыра иде, Татар бәйгесендә катнашканда, Татар кызы бәйгесендә. Фәридә Багыйсова? Бәлки, менә онытмыйм, исемдә калмаган инде ул вакытта, теге шул кадәр дулкынланып борчылып инде. Ул миңа, сеңлем, синдә бит актриса осталыгы бар, син кайда укыйсың, син актриса булырга кирәк дип минем яныма керде. Менә шушы бәйгенең антракт вакытында керде минем яныма. Шуннан соң әйтәм, мин эстрада бүлегендә укыйм, әйтәм, мин актер осталыгында әйтәм, алам, шуңа күрә мин әйтәм, шул өлкәдә сиңа театрга барырга кирәк. Әгәр дә укуыңны бетерсәң, Нур театрына да набор була, әйдә син Нур театрына эшкә кил диде. Мин шуннан күңелемә салып куйдым, һәм әйтәм, укуым бетсә, Нур театрына да барырга мөмкинчелек була икән дигән күңелемә шундый җылылык тойдым инде. Чөнки теге безнең соңгы елны укуны бетергәндә кая барырга, теге үзеңне кая куярга дигән шундый сорау туа, куркыныч, шундый куркыныч вакыт дип әйтик, мәктәпне бетергән вакытта тәмамлап, теге каядыр укырга кая мин керермен микән, кем булырмын микән дигән шундый сорау туа. Һәм инде кулга дипломны алганнан соң кая барырмын микән, нинди профессияны сайлармын микән, ул бит әле теге дипломыңны алу гына түгел, аны белән кулланып эшли дә белергә кирәк. Чөнки күп кеше диплом ала да, бөтенләй башка профессиядан китә бит инде. Шуңа күрә менә укытучым Илмира апа Мифтаховна, аннан соң Фирдания апа Исмәгыйловна да әйттеләр, әйдә дә син Тинчурин театрына барып кара диделәр. Һәм мин дипломымны алдым да, 2-3 көндә узмагандыр инде. Менә әле ул вакытта безнең театрыбызда баш режиссер булып Рәшит Вәлиевич эшли иде. Һәм инде аңа шалтыратып, мине карап китегез әле, минем сезгә күренәсем килә дип шалтыратып, вакытын билгеләп инде. Һәм аңа язылдым инде. Һәм менә шул
ничәдер көннән соң килеп, мин күрендем. Җырлап күрсәттем, биеп күрсәттем, этюд күрсәттем. Шуннан соң мин бик күп шигырьләр конкурсында катнаша торган идем. Мин укыган вакытта төрле Габдулла Тукай исемендәге бөтен Россия конкурсларында да урыннар яулап алган кеше. Мин шунда әзерләгән шигырьләремне дә укып күрсәттем. Портфолиомда хәтта бар иде, портфолиомны карап та тормады. Үзем миңа ничек бар, бөтен булган әйберне күрсәтеп, шулай үземне теге бар яклап күрсәтергә тырыштым. Һәм ул миңа Тинчурин театрына теге эшләргә ничек дип әйтик, чакыру дип әйтик инде. Бу 2015 ел. Бу 2015 ел иде. Шулай итеп, сезнең аннары тормышта җырлы рольләр башланып китте, шулай? Юк, теге сразу дип әйтик, сразу булмады. Иң беренче ролем ул минем Шамил абый Фәрхетдиновның әкият китабы әкиятендә Гүзәл Сылу образы. Менә ул минем иң беренче образым. Һәм инде аннан соң яз аенда без Илһам Галинең беренче мәхәббәт комедиясын чыгардык. Һәм инде менә ул минем иң беренче төп ролем дип әйтсәк тә була. Менә театрда беренче җырлы матур образымны дөньяга туды. Һәм инде менә шуннан соң Резида Сәләхова декрет ялына китте. Һәм инде аның күпчелек рольләрен, җырлы рольләрен миңа тапшырдылар. Һәм инде Резида декрет ялына чыкканчы мин аны белән хәзер инде без аларга чыгып башлыйбыз. Шулай да сез инде хыялланасыз җырлы образлар турында, Мәйсәрә шикелле, Галия Бану шикелле. Әлбәттә, әгәр дә андай образлар булса, мин бик шат булыр идем. Менә мин бик күп ретро җырларны тыңларга яратам, халык җырларын тыңларга яратам. Теге шуларны тыңлыйм да, менә бүгенге көндәге современный җырларны бик үк якын мубай шикелле җырчыларны бик үк тыңлый алмыйм. Кайчакта уйлап та куям, әйтәм, миңа теге чорда элекке гасырда тугырга кирәк булгандыр бәлки дип тә уйлап куям инде. Ничектер менә миңа шул элекке җырлар, Галия Бану кебек, Зәңгәршәл шикелле менә шундый спектакльләр җитми безнең театрыбызда. Мин шундый спектакльләрне карар идем, мин үземнең балаларымны да киләчәктә шундый спектакльләргә алып барырга тырышыр идем. Сезнең Галия Бану нинди булыр иде? Беләсезме, мин мәктәптә укыган чагында бездә районда Идеш, Сылу районының исеме Идеш, менә шундый конкурс булган иде. Һәм инде анда менә мин 9нчы сыйныфта укыган чакта анда катнаштым инде. Һәм анда беренче урынны яулап, хәтта Уфага республика күләмендә катнашырга барган идем. Менә анда бер спектакльдән үзек күрсәтергә кирәк иде. Һәм менә мин анда Зәңгәршәлдән Галия Бану образын сайлап алып, шуннан бер үзек күрсәткән идем. Анда җырладым да, мин үзеген дә күрсәттем. Һәм бик югары балны менә шушы Галия Бануны уйнап алган идем. Менә ул теге язмыш микән инде, менә ничектер элеккеге менә шушы катнашып килгән, бәйгеләрдә катнашкан әйберем менә мине театрга ничектер әзерләп алып килгән шикелле. Менә татар кызы бәйгесендә дә катнашып, миңа шундый киңәшләрен бирделәр. Ул ничек тә булса, менә театрда эшләвемә нинди дә булса этәргеч булгандыр дип кабул итәм. Галия Банудан җырларны беләсезме берәрсен? Хәзер юк. Кызганычка каршы бүген чыгып уйнамыйм, чөнки сүзләрен төгәл белмим. Аның өчен тамашачыга аны матур итеп күрсәтер өчен аны әлбәттә әзерләнергә кирәк. Чөнки без тамашачыга һәрвакыт үрнәк булырга тиешбез, аны матур итеп күрсәтә белергә тиешбез. Без артист кеше ул тамашачыны тәрбияли, шуңа күрә ул һәрвакыт үз өстендә эшләргә тиеш, матур булырга тиеш. Тамашачы безне матур килеш күрергә тиеш дип уйлыйм инде. Фәридә Кудашева җырларын беләсезме? Фәридә Кудашева җырларын, аны җырларын безнең инде Башкортстанда радиода һәрвакыт аның җырлары яңгырап тора. Бигрәк тә минем дәвәнием аны бик яратып тыңлый иде, аның җырларын җырлый иде. Безнең инде Башкортстанда бик билгеле җырчы, бик бер табында да аның җырларын җырлаучы калмыйлар. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген сәхнә артында Тинчурин театрының артисткасы Айсылу Мөсәлләмова белән сөйләшәбез һәм безнең хәзер тагын
сұрауы сіз Айсұлу Тинчурин театрында сіздің нендей спектакльлер көресіз? Бу бик минем өчен авыр сорау, чөнки тамашачылар, иң мөһиме тамашачылар яратсын иде ул спектакльләрне. Яхшы драматургиялы, иң мөһиме татар телендә булсын иде. Мин театр белгече түгел, шуңа күрә инде мин әйтә алмыйм, менә ул спектакль мондый булырга тиеш яки мондый булырга тиеш дигән андый аның кагыйдәсе юктыр инде. Ләкин шулай да театрыбызда көчле классик әсәрләр җитмидер дип саныйм, чөнки хәзер без күбрәк современный драматургияны сәхнәдә менә куя башладылар, яңа килгән режиссерлар бигрәк тә соңгы елларда инде. Матур, шундый күмәк сәхнәле, безнең менә барлык яшьләребез дә катнаша торган, шундый җырлы, биюле, мәсәлән, менә Башмагым спектаклен без шундый матур иттереп сәхнәгә чыгарган идек. Менә шундый спектакльләр күбрәк булса, тамашачылар да яратып йөрер иде дип саныйм. Айсұлу, үзегез менә рольләрне эшләгәндә ничегрәк эшлисез? Сезнең рецептыгыз нинди? Һәрбер артистның үзенең бер сире бардыр инде, аның барысын да ачып бетереп булмый. Ләкин инде күбрәк өйдә эшлим, күбрәк өйдә. Мәсәлән, җырларны инде мин өйдәге көндәлек эшләрне башкарганда да җырлап йөрим инде. Аннан соң менә квартирада яшәгән вакытта бик авыр иде образлар өстендә эшләргә, чөнки анда кычкырып җырлап та булмый, кычкырып сөйләп тә булмый, чөнки төрле образлар була. Хәзер инде менә без шәхси йортыбызга күчтек һәм инде анда төнлә кычкырып торып җырласаң да ярый, шигырь сөйләсәң дә ярый, рәхәт. Шул ягы белән өйдә мин үземне иркен хис итәм, шуңа күрә күбрәк өйдә менә көндәлек эшләремне башкарганда әзерләнеп менә шулай киләм инде. Һәм инде әгәр дә мәсәлән Сүнгән йолдызлардагы Сәрвәр образы булсынмы, ул Син бит минем бер генәмдәге Алина образы, менә аларга бик театрга килгәннән соң да бераз гына сәхнәгә чыгып, менә образга кереп, шул спектакль турында күбрәк уйлап йөрергә тырышам, телефонымны читкә куеп, бераз гына менә шул спектакль турында уйлап, шул атмосферада булырга тырышам инде. Шуңа күрә андый спектакль алдыннан чыгып, сәхнәгә чыгып, декорациялар янында йөрим, бераз гына шул декорациялар янынан үземә чиктер рольга керәм, сеңдереп куям, менә ул миңа бик приятно итә. Тамашачы сезне тагын нинди спектакльләрдә күрә? Мин инде менә бүген без Актауга Карадоба спектаклен уйныйбыз, Туфан Миңнуллинның. Анда мин Домира образын уйныйм. Бу инде минем табигатемә капма-каршы образ дисәм дә була инде. Бу менә театрда эшли башлагач, 2 ел узганнан соң бу рольне миңа Риста Гарипова ышанып тапшырды. Һәм инде башта бу образ бик авыр булса да, мин аны уйный җиңеп чыга алдым дигән шикелле, бик авыр чыкты ул, ләкин хәзер аны тамашачы бик ярата. 30 декабрь көнне Кияү урлау спектаклен уйныйбыз һәм инде шушы спектакльне без яңа ел белән кутлап, тамашачыларга яңа ел бүләге буларак уйнаячакбыз инде. Шулай ук әйтеп киткәнемчә, Илһам Галинең беренче мәхәббәт спектакле, аннан тагын спектакльләр бар. Илдар Юзеев Гашыклар тау спектакле, шуннан соң Хыялый, Галәм Әгъләм, Мәхәббәт баскычы, шулай Кияүләр, Эх алмагачлары спектакльләрендә дә күрергә мөмкин. Айсұлу, дөресме сезне иң озын чәчле татар артистысы дигән? Анысын ишеткәнем юк, ләкин инде безнең әйтик нәселебездә, әниемнең дә бүгенге көндә чәчләре шулай озын. Аннан инде мәрхүм әниемнең әнисе, әбиемнең дә чәчләре тезләренә кадәр иде. Аның да әбисенең чәчләре шулай булган, шуңа күрә инде бу безнең нәселдән килгән юла дип әйтсәк тә була инде. Чәчләремне кистергән чакларым булды, ләкин мин
Шешләрем кыска булганда үземне бик начар хис итәм, шуңа күрә инде минем ул шешләрем, ул минем алар мине саклыйлар, алар миңа көч бирәләр. Мин шешләрсез үземнең күз алдымнан китерә алмыйм. Бәлки киләчәктә артист кеше бит инде үзгәрергә тиеш, бәлки берничә елдан соң үзгәрергә дә мөмкин. Мин ансын әйтеп булмыйм. Бүгенге көндә менә мин шушындай. Нинди планнар белән яшәсез? Иң мөһиме саулык, сәламәтлектән аермасын Ходай Тәгалә. Киләчәктә театрыбызда тагы да көчле, матур спектакльләр булуын телим. Тамашачыларның мәхәббәтен яулап, яшьләрнең дә, өлкәннәрнең дә, балаларның да күңелләрен яулый ала торган шундый матур спектакльләр булсын иде дип телим инде. Һәм инде тагын нәрсә әйтим? Хыяллар бар, ләкин хыялны аны әйтсәң, ул тормышка ашмый диләр бит. Шуңа күрә бөтен хыялымны да әйтеп бетерә алмыйм. Иң мөһиме барыгызга да саулык, сәламәтлек телим. Саулык булса, барысы да була. Бөтенебез дә исән-сау булып, тату булып, матур булып, гөрләшеп, наша театрыбызда исән-сау гына эшләргә язсын. Иң яраткан партнерларың кемнәр? Театрда. Театрда иң яраткан партнерларым. Мин аларны аерып әйтә алмыйм. Шулай да иң беренче партнерым ул минем Салават Хәбибуллин. Без аның белән беренче мәхәббәт спектаклендә Марат белән Алия образын башкардык инде. Аннан соң Булат Зиннатуллин, без аның белән берничә спектакльдә партнер буларак эшлибез. Шулай ук хәзер менә соңгы елларда Илфак Хафизов белән бик күп спектакльләрдә эшлибез инде. Шулай ук Айдар Фатхырахманов белән. Мин аларны аермыйм. Алар һәрберсе үзенчәлекле, алар һәрберсе минем өчен кадерле, алар минем абыем шикелле, минем энем шикелле. Мин аларны бик барысын да хөрмәт итәм, барысын да яратам. Мин аларга чиксез рәхмәтлемен. Ул да булса без бергә чыгарган спектакль булсынмы ул, яки башка кешенең спектакленә кереп ввод булсынмы инде ул. Башка спектакльдә алар мине шундый ярдәм итеп, үзләренең киңәшләрен биреп, ничек тә булса яхшы булсын дип тырышып, миңа ярдәм итүче кешеләрем. Аларга мин чиксез рәхмәтлемен. Айсылу, менә яңа елларда нинди теләкләр теләгән тамашачыларга? Яңа елда иң мөһиме тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, җан рәхәте телим. Булган бөтен авырлыклар артта калсын. Иң мөһиме җир йөзендә гаделлек булсын. Барыгызга да ак бәхетләр телим. Яңа ел, яңа сөенечләр, яңа шатлыклар, яңа бәхетләр алып килсен. Һәрберегезнең гаиләгездә күп-күп шатлыклар, татулык, муллык, байлык, рәхәтлек телим. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, без сәхнә артында бүген Тинчурин театры артисткасы Айсылу Сәләм белән сөйләштек. Айсылу, бик зур рәхмәт безнең тамашачылар белән әңгәмә коруыбыз өчен. Яңа еллар хәерле булсын. Киләсе елда да без сәхнә арты рубрикасын дәвам иттерербез. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Илешкә кайткансыз? Әйе, сирәк инде кайткалыйм, сирәк. Соңгы елларда ярты елга бер генә килешәм. Монда әле күптер кешеләр туганнар. Бөтенесе шунда, минем Казанда бер кемем дә юк. Мин үзем генә, ирем дә үзем. Бер кемем дә юк. Бергә укыган студент чактагы кешеләр инде.